Хайры сағатта, құрметлі достар, үфі вақытта 12 сағат 23 минут, үфі вақытта тапшыруын тыңлайғыз һәм қарайғыз, біз әр вақыттағыса тура эфирда эшләйбез, һездән шылтыратулар көтәбез. 295-92-72 безнең тура эфир телефоны, үфі қаланың коды 347, WhatsApp һамдары 8-9-37-24-24. Һәр вақыттағыса безнең тура эфирға қушылып, безнең әңгәмәгә қушылып, безгә шылтыратып, хәбәрдәрегезле еткер алаһығыз, шуға языгыз. Ә бүген бездә кунакта Батыр Галимов, ул видео продакшн директоры, һәм инде видео продакшн режиссеры дип әйтсәк була, сценарийсы дип әйтсәк була. Әлия Галимова бездә бүген кунакта. Һәм беләһегезме, нинди һорау менән мин һезне ошо студияга сакырдым. Ни өчен безнең зауыклы клиптар Башкортстанда, гомумән Башкорт эстрадаһында бик аз. Хәерле көн. Нисек, уянып бөттөкме? Булдымы? Әйе, уяндык, Аллага шөкер. Ошондай хоромна бездә уяттың. Чөнки без эзләйбез, безнең бит инде һәр вакытта сомна Башкортстан 24 телеканалында һәм инде без үзебезнең ресурсларда һәр вакытта һезнең җитештерелгән клипларда кулланабыз. Һәм бик рәхәтләнеп тә кулланабыз, чөнки көтеп алабыз. Менә һезнең видео продакшн мин беләмсә быелгы елда 10 ел самаһы эшләй. Был продакшн барлыкка килер өчен башы нимәлә тора? Башта мин телефонга төшерә башладым. Шуны алып башланды инде был эш. Телефонга төшерү, төрле сараларга йөреп, шуны телефонга төшердем һәм элек була торган видеокамералар, камералар бергә башкорт сараларды төшердем. Кайда барам, шунда минең һәр сак минең менән камера. Элекке күк инде һәр вакытта төшереп нимәләр. Әйе. Бер ниндәй дә стабилизация юк. Стабилизация кул. Кул. Әйе. Әгәр дә төнен һин бер кайдала ялтып йөрмәһәң, кул мотор итеп кына тота бит инде. Әйе, Аллага шөкер. Һәм шуннан башланды. Телефонга төшереп, камерага төшереп, менә безнең Әлия менән бергә эшләгән бәпәйләрне төшереп дигән бу. Әйе, уларга һәр туган көн һайын фильм эшләйбез. Әйе, эшләнә. Ел һайын. Әйе, ел һайын. Юк, ел һайын түгел инде хәзер. Хәзер инде зурдар инде. Беренче, икенче, 5 яшьләренә тиклем ел һайын фильм эшләй торгайнык тугандан. Димәк, шаярудан башланып китте. Тәһәк тә дөрес булыр инде. Чөнки маугудан, әйе. Тагыла был эште башлаган сакта һез бит инде алдан студент булдыгыз беренчедән. Мин беләм Батырды шәв итеп торып Хурайда уйнавы менән Хаманда видеога менә килер өчен менә кайдан килеп китте вакыт? Мин менә видео маңгына шөгыльләнәм дигән. Уй. Беренчедән әйткәндә, мин авиационный университетта укыдым. Специальность минең телекоммуникация. Аллага шөкер төште. Һәм минең хыялым була торганы башы информация эшләргә һәм телевидениела. Әйе. Һәм минең хыялым тормышка ашты. Мин ошо менә хәзер кайда утырам, монда мин эшкә төштем. Техник булып. Әйе. Монда мин ничә ел Димәк, безнең коллега. Әйе. Ел ярым икән. Ел ярым бында эшләдем. Әйе, техника менән телевизор карап, техниканы монитор итеп шулай итеп ултырдым мин. Һәм шул эш теге нык кыен булмагас, вакыт та булды, эш вакытында шундый ноутбукты үзем менән алып, шунда Adobe Premiere дигән программаны мауга башланым, өйрәнә башланым. Һәм шулай итеп китеп программаны белгәс төшерү кирәк бит. Телефонда төшерү нәмәләр ул гаиләсендә бара ул, ләкин теге кешегә күрә торысын, интернетка халыр өчен, унда һәбәт итеп төшерергә кирәк. Шуңа күрә без менә егетләр, Аллага шөкер, дусларым бар. Захир Ишкинин, Артур Батыршин, тагыланда бүген Башкорт эстрада шул вакытта башланды инде. Әйе. Ханов, Фәнис Ханов, Ләйсән Мәҗитова һәм әлбиттә минең кәләшем, иң беренче минең этеп тараусы, ярдәм итүсе, менә Батыр һинең килеп сыга дигән кеше, Легә зур рәхмәт. Шул вакытта без камера һатып алдык, бергәләп, дусларым ярдәм иткәс. Һәм
Шуны алып, без төшерә башладык. Мин иң беренче күргән һезнең видео тасма буларак булып тора. Мына Родина кинотеатры каршыгында ниндейдер бер видеоролик төшергән. Ул инде төрле спецэффектлар мәгълүме. Унда ул вакытта Артур Батыршин әле кайдан өстән осып киләлә. Килеп төшә, мына шул күз алдымда тора. Һәм шул вакытта минең өчен вау. Буны егетләр ничек эшләгән икән? Чөнки ул вакытта һәвәскәр дип әйтәйек инде, видео менән шөгыльләнгән кешеләр уны менән килтереп сыгара алмай торганнар. Чөнки минең уемса, мына иң беренче Артур Батыршин бит инде, Батыр Галимов һәм инде Заһир Ишкин, улар бергә ничектер туплап, төрле ниндейдер идеялар килтереп сыгара торганнар. Ялап, минеңсә китте бит инде төрле видео отчетлар бит инде. Мына әйтәм бит, Башарт телекомпания түгел инде, Башарт Заһир менә улар башкорт футболкалар эшләп, шуннан флешмобтар үткәрә башладылар. Без шул флешмобтарны төшердек. Төрле камералар менән куша һәм шулай итеп башланды видео отчетлар. Баш эстрададан башланды дип уйлайм мин, чөнки Заһир менән Батыр, Ләйсән бергәләшеп алар баш эстраданың фәнис менән администраторлар була торгайны. Һәм төрле саралар үткәрәләр, йөриләр, сыгыш яһайдар һәм төшерергә кирәк бит инде. Концерт була, контент юк. Концерт була, контент юк һәм Батыр вакытта шул үзенең теге асып ябыла торган Nokia телефоны менән бөтә yerдә төшереп, шул премьерда өйрәнеп, монтировать итеп ысынлап кызык кына теге роликтар эшләп, ул вакытта ундай нәмә юк иде. Яңа сак контакт килеп сыккан вакыт. Мисле минең туган көнемә 2009 елда камерага нигәлер төшереп ниндидер бер фильм эшләгән инде. Шундый исем киттем, ысынлап та ул вакытта ундай нәмә бөтенләй юк иде. Ысынлап Заһир менән бергәләшеп, адактан Артур кушылды. Шул менә шул видео эшләүде зур бер кимәлгә килтереп сыгардылар. Бәләкәй генә теге шаярып теге стройка димәлә теге үй төзегән вакытында шоушып йөргәннәрен агаман төшереп кызык итеп видеолар эшләп күрәтеп, мин кияүгә сыктым бит инде инженерга. Тора бара ул миңа үзенең шул эшләгән видеоларын, теге эффектларын, нәмәләрен күрәтә галәмәт кызык бит инде. Күзләре янып тора, менә шул видео кызык дип нитеп, Аллага шөкер, менә шундый дуслары бар. Әйдә Батыр һинең килеп сыга, әйдә камера алышырга ярдәм иттеләр. Заһир әйдә үзеңнең эшеңне ас дип нитеп 2012 елда әлегелә баягы теге эшләмәйн әле башында яйгеһелеккә увольняться итеп, мин менә бүгенге вакыттан видео менән шөгыльләнәм, аксаны шайтып эшләйм дип әйтте. Безнең кызыбыз яңгына туган. Ул вакытта стресс булмадымы? Ничек инде ул? Чөнки безнең бит инде стереотип, әгәр дә һин ниндәй дә булһа эштә эшләп йөрмәһәң, ай һайын зарплата алып йөрмәһәң, безнең бит инде элек-электән стереотип бара. Ул ничек инде һин елгывар гып йөрәсәкме икән дигән стресс булмадымы сездә? Чөнки гаиләне карарга кирәк, берзеңдә генә түгел. Стресс булды әлбәттә, куркыны сине, Аллага шөкер, Батырның ата-әсәләре белән бергә тора идек, ул вакытта яшәргә урын бар иде. Һәм теге ул адымда эшләү еңелрәк булды, чөнки эргәлә тагыла дуслар бар иде, әйдә ярдәм итәбез дип торган. Һәм мин әлбәттә күрә идем, ул моны телецентрга эшкә килә, шунда теге ултыра көне буе күңелһез генә йөреп кайта, берәмә кызыкмай, видео эшләһә, шуны монтировать итеп роликтар халан итә, нисек итеп күзләр янып тора. Исәп бәхетлек, үзен эше белән шөгыльләнә, ул бәхетле. Һәм әлбәттә миңа нимә кирәк? Миңа кирәк минең Батырым бәхетле булган өчен. Шуңа әйтәм, ул ярый эшләйм дигәс, ярый эшләй инде. Синең дә куркыныч булды әлбәттә, чөнки яңа бала туган бит инде. Стабильность кирәк та ул. Ну, стабильность оҙаҡ ваҡытҡа һуҙылып китһә, бәләкәй зарплата менән улай да күңелле түгел. Был бит мөмкинселек, чөнки республикала ундай нәмә юҡ ине чөнки. Әйткәндәй, видео продакшн студиялары ул вакытта юк. Бар ине. Бар ине, әмма ләкин улар һаман да әҙ безнең республикала. Әлеге моментта әҙ һаман да. Тағыла, төрле китте бит инде. Минең беренче мына дискотекаларымда беренче видео продакшн күк, ул инде әле берәү дә ухатлым эшләмәй торганны, видеороликтар төшерә башланып китте. Реклама, кызык булды. Миңа, мәсәлән, үземә кызык булды. Ул менә шуннан башланды дип уйлайм, постановочный видеолар. Без сценарий язып, нисек эшләргә, нисек матуррак эшләргә кешеләр килгән өчен. Онда МС
башы осып төшә, шуна килеге. Кире осып китә. Һаман да ошо эффектты мына яңарак Бәлеш деген клибында мин кулландым. Мин күрдем. Унда белгән нәмәләрне хәзер куллана. Шуңа кызык. Чөнки төрле энтузиазм менән эшләнде бит инде бу эшләр. Мин үземдә мин беренче тапкыр килде бит инде Батыр, Артур менән һәм инде мин күреп калдым, инде дә буга ошондай бер зур ялтыр әйбер, был ялтыр әйбер нимәгә икән, был отражатель әйнә. Һәм шунда төшергәндә без тиз генә аны беренчедән төшердек. Икенчедән ул яшьтәргә генә түгел, хәтта икенче кешеләргә лә күңелне ятып торды. Әйтмәсенең ул вакытта Батырды менә яң гына эшләй башлаган дип. Чөнки бәтик хәзер шайтабыз, бу айтабыз, артка киләң, артка китәң. Хәтта мин пульттан һуң пультка барып, арт белән килеп торам, дисектер теге обмотка. Әлеге моментта ул теге повседневный эш, телефонда кеше эшләй ала. Ул моментта без теге камералы эшләп, үзебез теге уйлап сыгар нәмәләр кызык булды. Һәм хәзерге мәлдә лә 10 ел элек эшләгән материалларда карасак, бик тә сифатлы һәм кыйбатлы итеп күренә. Мына мин әлбәттә кайбер шулай күренә. Минеңсә, мин карайм да көлкем килә кайбер сакта. Бу илагы килә кайбер сакта. Мына безгә һорау килгән хәерле көн Батыр кайда укыган икән? Иптәше һөнәре буенча кем икән дип сорагандар. Афарин кунактар, хәзер Татарстан йондызларына клип төшерә башлагандар. Дип мына шундай хәбәр язгандар. Ну, әйтеп үттем бит. Авиационныйда угатуны тамамландым. Үзем курайсы теләгем курай буенча барырга иде. Атайм әйтте, "Як, Батыр, син давай инженер бул." Һәм дөрес эшләгәнмен дип уйлыйм, әлеге моментта. Мына һорагандар бит тагылай, иптәше һөнәре буенча кем икән дип. Мин экономист, аграрныйда тамамлан. Мына килеп кешеләр икән бит. Шуңа килеп сыкты безнең видео продакшн. Кешеләргә әйтәм, ниндәй һөнәр булһа, әгәр иҗат үгезегездә булһа, һез барыһын да үткәрә аласыз. Мына бит инде күп кешеләр тагыла һезнең клиптарыгызны күреп белә, әмма ләкин һезне үзегезнең йөзегезне белмәйләр бит инде. Бөтәһе белә был продакшн студияны нинди икәнен. Артистларның бит инде күпме артистларга һез клип төшермәнегез. Шундай тагыла һорау бар. Һуңга арала клиптарны әҙерәк һорайҙармы төшерергә? Әллә киреһенсә һаман да бармы һорау? Әлеге моментта ысынлап та клиптар төшерүсе артистлар әҙерәк. Чөнки үзегеҙ беләгеҙ, шундай замана төрлө ваҡыттар килеп сыға. Ҡайбер саҡта концерт үткәрергә лә ваҡыт күсерәләр концерттарҙы. Һәм шуға ла һәм элек теге клиптарҙы төшөрөп, улар беләләр ҡайҙа һалырға. Әле моментта шул уҡ YouTube продвижение юҡ. YouTube'да реклама юҡ. Һәм ҡайҙа һалырға? Мына пандемия булды бит инде. Пандемия ваҡытында ла күптәр ултырҙы бит инде өйҙә. Эшһеҙ ултырылды бит инде. Бынан алда алып ҡарағанда, мына 10 йыл элек алып ҡарағанда, үҙегеҙҙең беренсе клибығыҙҙы иҫләйегеҙме? Нисек төшөргәнегеҙ? Әлбиттә иҫләйем. Яңыраҡ ҡына менә кешеләргә лә күрһәттек уны. Үҙем дә ҡарап, рәхәтләнеп ҡараным. Әйтәм, ул элек Юлдаш деген бер егет булдырғайны. Уларҙың Амурдар төркөмө. Баймаҡ егеттәре. Һәм уларҙың Һалыуҡай деген ер булдырған. Һәм шул минең беренсе клип дип әйтергә була. Был нисәнсе йылда төшөрөлдө? 2010 йылда шикелле. 10 йылда... Был 12 йылда без фильмды, беренсе фильмды кешеләргә тәҡдим иттек. Ян дигән фильмды. Был булды 2012 ел. 12 елда. Без бына шунан алып безнең видеопродакшн барлыкка килде. Һәм үзем алдан бит 2 йыл мауыҡтым ғына. Шөғөлләнеү генә булды. Бушҡа ғына йән тураһында без килеп итмәнек. Беренсе башҡорт ужастиги булды. Аллаға шөкөр тип әйткем килә. Мин дә ошо проектта ҡатнаштым. Мин алдан аңламаным. Сөнки һеҙҙең бит инде сценарий буйынса яҙылған.
Һез миңа клубка килдегез дә, мине диджей буларак төшердегез. Хәзер шылтыратырга кирәк, шулай дип әйтергә кирәк. Әйттем дә, оныттым. Вакыт үткәч, килеп китте, безнең ян килеп сыкты бит инде. Мин карай башладым да аптырадым. Моны һәйгә. Безнең беренче башкорт ужастигыга килеп сыкты дип. Һәм әлбиттә уңышлы булган. Дип әйтәм мин дөрес. Бик тә хата булмас. Чөнки мин бит инде аны үземдә унда катнашкан өчен әйтмәйм. Мин үземдә кулланучы күк әйтәм. Тамашасы. Тамашасы күк әйтәм. Моны сценарийдар төзү кирәк дигән уй касан килеп сыкты? Һезнең моны эшләрегездә. Яйлап килде инде. Башта теге без моны ошо спецификта эшләйек, ошо спецификта эшләйек. Мына без ошо видео эшләбез, уны беренче кулланырга кирәк. Әдә без теге вис бер ергә тыгайык дигән. Импровизация. О, безнең импровизация наша все. Шуңа күрә, шуны без башланык. Шул фильмда әзрәк кенә сценарийдан күп җитешлекләр бар. Ләкин менә яйлап, теге өйрәнеп, теге тәҗрибә күтәргәс, без менә сценарий, теге иң мөһиме сценарий. Шуга килдең инде. Мин сценарист булып эшкә килдем дә, шуларга шат әйттем. Сценарий иң мөһим дип әйттем. Шуны мин эшкә Сил хәзер сценарий. Бәхәсләшеп булмай. Булмый шул. Без дөрес сөйләбез. Әйдәгез без һезнең ибет Каратау дигән клипта карап үткәндән һәм кире әйләнеп кайтырбыз. Хөрмәтле дуслар, һез безнең әңгәмәгә кушылалар. 295-97-72 Өфе калганы коды 347 WhatsApp һандары 8-937-8-40-24-24. Без бүген ни өчен зауклы клиптар аз дип һорауга сыктык бу тура эфирга. Барлык һорауларыгызды, сәлам һәм котлауларыгызды җиткерә аласыз безнең тура эфир аша. Клиптан һәм кире әйләнеп кайтырбыз. Безнең каналда калыгыз.
Өфө вакыты 12 сәгать 43 минут. Һез Өфө вакыты тапшыруын тыңлайсыз һәм карайсыз. Без тура эфирдә эшләйбез. Тура эфир телефоны үзгәрешле 295-98-72, Өфө калаһының коды 347, WhatsApp хандары 237-40-24-24. Барлык хандар һезнең экранда язылган. Ә бүген без инде ни өчен зауыклы клиптар аз дигән һоромнан сыктык тура эфирга. Шылтыратыгыз, ядыгыз. Ә бүген бездә кунакта Батыр Галимов һәм инде Алия Галимова, видео продакшн студия беренчесеннән директоры һәм инде сценаристы. Без мина яңгына карап үттек Кара тауык дигән клипты. Был һезнең видео продакшн түгел, ә һезнең Укусылар төшерде. Укучылар төшерде. Һез димәк хәзер үзегез өйрәнеп алдыгыз да кешеләрне дә өйрәтәгез инде. Әйе, менә тема эфирның битендә ни өчен зауыклы клиптар аз. Без дә уйлайбыз. Менә без 10 ел буе төшерәбез, ә алар барыбер аз. Шуга үзебезгә укучылар йыеп, уларга өйрәтеп, үзебезгә конкурентлар булдырып, видеоны, Башкортстандың видеоһын, клиптарды югарырак кимәлгә күтәрергә тигән уй менән укытып сыгардык. Кешеләрдә менә күрәгез, сифатлы клип. Укучылар беренче тапкыр төшерделәр, менә шундый матур клип эшләнделәр. Һез бит инде был видео продакшнның сценаристы булып торагыз. Эш авырмы, юкмы? Эш мин авыр дип әйтмәйм, чөнки миңа ул охшай. Менә йырды тыңлайһың, күңелең аша үткәрәһең, күз алдына килгән бөтен булган нәмәне кагызга язаһың да, иң авыры минеңсә теге артист менән һөйләшеп, ога нимә өчен ошылай дип төшерергә кирәк икән аңлатуы. Ога менә ошылай төшерһәң дөресрәк була, ошылай матуррак була һәм клип төшерүгә тиклем әзерләнү, теге административный часть әйтәм инде. Уны теге киемдәрне, реквизиттарны, урындарды һөйләшеп, клипка әзерләнү этабы шуныһы авыррак. Димәк, бында килдең дә хәзер клип төшерәләр дип камера куйдың да эш башланмай. Беренчедән, әлбәттә, төрле администратор йырга характердар инде бит. Төрле кайда ниндәй локациялар була, уны уйлап сыгарга кирәк. Һәм беренче ул йырдардың үзләреннән башланып китәләрдер дип уйлыйм бит. Һезнең эшегез. Чөнки был йыр нимә турында, нимә алып барып киткергә була, бәлки яңа алымдармы, уны алып барып киткергә булалар дигән. Мин үзем яратам бүтән булган эшләгән эшкә ниндидер бер теге уй халып, мәгънә халып эшләргә. Батыралдан әйтте бит инде, нинди эффект кулланырга, нинди кадрдар, нинди нисек итеп кызыграк ул техник яктан бүтән булган нәмәне аңлап белеп барды инде. Мин ул якты белмәйм, ә миңа мәгънә кирәк. Катын-кыз буларак мин күп уйларга, күп уйларга яратам. Шуга нинди бул йырга мәгънә халынган, артист нимә әйткеһе килә, кешегә күңеллә нимә алып барып yetkергә икән, ошо моң аша дип, шундый уйлар менән сценарийларда язам инде. Мына һуңгы елларда һез Башкортстан артистлары гына түгел, хатта мына Казанга ла барып төшергән клипларыгыз бар. Татар артистларынан да нык эшләй башланыгыз. Бу инде һезнең сифатыгызның тагыла күтәрелүен күрһәтә бит инде. Артистлар менән эш иткәндә, шулык безнең артистлар менән шулык дигәндә ниндәй дә бу аерма бармы? Әллә безнең музыка, безнең йырдар тығыз бәйләнгәнме, юкмы? Артистларның эше ул шулык инде. Шулык кешелекле, ихлас кешеләр инде, шулык. Безнең артистлар, я татар эстрадының артистлары. Әмма ләкин кайбер моментларда аерылулары бар. Ул, мәсәлән, аксалы яктан да, мына нисек әйтергә. Татар артистлары ныгырак кызыккана, сифатлы, кыйммәтле клип була. Ундай нәмәгә улар ныгырак кызыккана, чөнки уларда продюсер дигән нәмә күбрәк бар. Концертларда уларның ешрак үтә һәм әлбәттә уларның Эстрада ныгырак үтешкән. Ул яктан әлбәттә мин безнең башкорт эстрадаһын шулай итеп матуррак һәвәтрәк үсен тип мин дә шуга бик ышанам, әлбәттә. Һәм без менә ошо клипларны төшереп, әлбәттә ярдәм итәбез эстрадага дип ышанам инде. Ә мин менә үзем бөтенләй бу башкорт артисты, бу татар артисты дип айырмайм. Моң бит инде ул музыка бөтә ердә, бөтен булган йыр шарында ла бер тигез.
Без бит теге башкортка һәйбәт булһын, баһанасар булһын дип эшләмәйбез дә инде. Гомумән һәйбәт дип эшләргә нинди менә мин үземсән ниндидер мәгънә килтерергә кешеләргә күрһәтергә, ниндидер матурлык күрһәтергә һәм батыр үзенең эшен сыйфатлы итеп күрһәтергә һәм әлбәттә заказчик теге ихлас күңел белән кабул итеп, рәхмәтле булһын өчен эшләнгән эш. Кемгә унда зур теге айырма юк. Кем генә бу урысча сөйләшенме, татарча сөйләшенме, башкортча сөйләшенме, гомумән без бөтәбез дә ер шарында бер тугандар. Һәм әлбәттә бу клипларда төшергәндә шул татар клипме, башкорт клип. Кайрсакта артистлар үзләренең клипларын төрле телдә язарталар. Әйе, без төшерәбез шул башкорт телдә, шул клипты без татар аудио алмаштырабыз. Шул ук барып тап килә ул. Тап килә. Әйе, әлбәттә шул ук менә Венгрия уфтанма төшерә клипын башкортча татарча төшерде бит. Эдуард Хуснудинов русча, башкортча, татарча менә Несетой, торналар дип шулай төшердек. Әлбәттә кыйнак төшерү, ләкин ундай да. Бuna клип төшергәндә һез үзегезнең менә һезнең компаниягыз төшергән сакта иң менә кимәлгә килеп еттек дигән клип һезнеңчә нинди булды? Мәсәлән, һез бит инде алдан Амурдар, дөнья Амурдарын төшергәндән Амурдар түгел. Ниндәй клип безгә охшайт дип әйтмәкчемен. Унан түгел, менә Пределда. Һез менә уйланыгыз. Менә әйе, без дөрес юлда. Дөрес. Юкмы? Юк, мин бәлки уйлаганмындыр, бер 12-нче, 13-нче елларда бер клип төшердек дә, менә ошо клип шәп булды. Димәк, безнең сифатты күрәтте, яңынан тагыла. Һәр бер клип үзенең сифаты менән һәйбәт. Һәр бер клип төрле яктан да безгә охшай. Шуңа күрә, ләкин һәр бер клипта охшамаган ерләре бар. Уны һала бар. Ләкин үсергә безгә тагыла үсергә. Моны нисә артистка һез хараманыгызмы, юкмы? Нисә артистка 200 ашу клиптар төшердек. 200 клип төшердек. 10 ел эсендә 200. Әйе. Монда 200 ер язмайлар. 10 ел эсендә. Моны 200 клип төшерелгән битендә. Бу клиптар күбенсә башкорт телендә, татар телендә әлләрдер инде бит. Әллә шул теге 50-50 дип әйтәм. Чөнки мин беләм, һез тагыла урыс артистларына төшергән клиптар. Уфала, Башкортстанда гомумән күп менә урысча йырлаган артистлар бар. Мәсәлән, шул Узорица, Катя Имщикова, тагыла кем? Павел Спелс дигән егеткә төшердек. Шул Эдуард Хуснудинов. Шул клип, мәсәлән, Несетой дигән 30 миллион просмотр йыйды YouTube'та. Һәйбәт дә. Бу әлбәттә күрһәткеч булып тора. Әйе, безнең күрһәтә һәм безнең өчен ул әлбәттә хит просмотрым. Хатта Венгрияда уфтанма клибына узып китте. Ул үзенең шундый теге менә нисек әйтәм, тормышсан. Һәр бер кешегә таныш. Менә кемдәлер көтәһең, хагынаһың, ниндидер гаилә араһында мөнәсәбәттәр һуынып китеп, кире кушылу, кавышу, атайһыз үскән балалар, ирен кайдалар одаткан хатындар, кем генә караһала, һәр бере үзен шунда клипта таный ала. Еңел генә сюжет ысынлап караганда, уйлап караһаң, 31 миллиондан ашу караучылар уже йылган һәм артып бара. Чөнки моны нык күңелгә үтеп инә ул клип. Ердаматур. Эдуард та һәйбәт кеше. Ризамын. Һез бит инде тагыла был һезнең продакшн студиялар һез икәү генә түгел бит инде. Хәзер мин беләүемчә Батырхан дигән егет кушылды бит инде. Хәзер мин вис әйтеп үтәм. Әйтергә кирәк дип уйлыйм. Чөнки хәзер улар карап утыралар. Ничек инде бу икәү генә? Бер продакшн студия верхушка айсберга гына дим. Иң башта башлаган сакта без Артур Батырш менән икәүләп нисек логотип нисек аталырга тиеш Артур Батырш үзе логотипты ошоны тәкъдим итте һәм эшләп куйды. Үзе дизайнер буларак Артур ул бик шәп дизайнер әйткәндә. Шәп дизайнер күп афишалар эшләй торган, һаман да эшләй. Аллага шөкер. Шулар турга рәхмәт. Хәзер вакыты юк диләр аның. Вакыты юк. Артур сәлам. Хәзер теге олларса теге ултырачам.
Кискөфе. Кеске фелеште Аллага шүкүр. Һәм шулык әйт, Захиралла да рәхмәт күп моментларда. Чөнки ул әйткәндә үзе бер йөргән бер мотиватор. Захир минең шәп кенә мотиватор, якын дустым, әлеге моментта һәйбәт аралашабыз, Аллага шөкер. Һәм шул ук моментта безнең ул Фәрзәнә Утарбаева кушылды безгә, Хайдар Хибатов дигән егет, ул да дизайнер. Шуннан командага кем тага катнашты? Денис Айрат. Денис, Денис Бадамшин, Айрат Мансуров. Эдуард та әйтә. Эдуард та әйтә инде. Эдуард Булар килеп киткән кешеләрне әйтеп тора. Эдуард етимедияны әйтеп булмай. Чөнки Эдуард безнең командалы шул тиклем нимә? Душа. Ничек әйтергә башкасы. Йөзек кашы булып тора. Нык теге юмор яктан, позитив яктан, шуга Без дәвам иттербез, безгә шылтырату бар. Бармы? Хәерле көн һез туры эфирдә һаумагыз. Алло, хәерле көн. Һаумагыз. Танышу итәйек. Хәерле көн. Фатих, бик матур тапшыру әзерләгәнсез, шундый матур парларны чакыргансыз. Рәхмәтемне әйтәм, Уфадан шалтыратам. Бик клипларны ул хәтле карап бармыйдыр. Әле менә Эдуард Хөснетдинов дигәчтән, чынлап та зур кеше булсам да бик ошый, бик приятный матур җыр шундый. Менә зур рәхмәтемне әйтәм бу парларга, эшләрендә уңышлар, гаилә бәхете, балалар сау-сәламәт булсыннар, шундый матур тапшырулар әзерләп барсыннар. И шуннан инде Фатих туганкаем, синең һәр вакыт шушы матур елмаюлы йөзләреңне безгә күреп торгаясың. Амин, рәхмәт. Матур тапшырулар әзерләп һәр вакыт безне шатландырып торганың өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә зур рәхмәт. Безнең менән булганыгыз өчен, без бит инде тик һезнең өчен эшләйбез. Рәхмәт. Бүген бит инде ватан каһарманнары көне. Аларга да һәрбер каһарманлык күрсәткән бөтен егетләргә, бөтен шушы ир затларына инде исән-сау әйләнеп кайтуларын телим. Гаиләләренә тынычлык, татулык, сабырлык һәммәсенә дә. Сезгә дә эшләрегез уңышлы булсын. Безне һәр вакыт шулай шатландырып торыгыз. Амин, зур рәхмәт безгә шылтыратканыгыз өчен. Менә шундай шылтыратуда килеп җитте. Һез әйткәндәй, һезнең клипларыгызны менә кемдер күрмәгәнмен дип әйтәләр, улар күргәндер. Кемдер безне Башкортстан 24 телеканалын карап ултыра. Без һәр вакыттагыса ысын күңелдән яңа сыккан клипларыгызны без кабул итеп, безнең телеканалда күрһәтеп барабыз. Рәхмәт. Һәм инде әлбиттә кемдер күрмәнемте дөрес түгел дуслар. Һез күргәнегез барыгыз, чөнки без һәр вакыттагыса һезнең клипларыгызны шулай дип алып куябыз. Бу инде беренчедән әлбиттә без һәр вакыттагыса телевидениедә эшләгәс, без сифатлы клиплар беренче тәү сиратта эзләп табабыз. Тәү сиратта без тагыла архивка алып китәбез. Чөнки элекке клипларда куюла, оның ниндәйдә эсендә ниндәйдер бер матурлык һәм ям бар. Әлбәттә. Клипта шулык ям булган өчен нимә эшләргә кирәк? Әйдәгез мин дәвам итәм. Гафу итегез. Без Эдуардта туктанык бит. Эдуардтан Эдуард ул безнең командага инде әлбәттә безнең команда, безнең продакшн 20 ноябрьдә туган көне дип әйтергә була. Чөнки ошо көндә без 2012 елда фильмды кешегә тәкъдим иттек. Һәм минең үземнең туган көне шул вакытта, Артур Батыршинның туган көне, һәм безгә менә Эдуард дигән егет килделәр бер съемкаларда, Айдар Галимов клибында мин катнашып, безгә ярдәм итеп йөрим дип килгән кеше, шуны без Артурны калай шәп егет. Һинең касан туган көн дип барак, ул минең дә 20 ноябрь диде. Эдуард һин командала. Дип шул көндән алып, Аллага шөкер, һаман да безнең командала без дусларбыз, аралашып торабыз. Шуннан һуң безнең командага Илнур Хамидуллин дигән егет кушылды, һәйбәт оператор, шул тиклем һәйбәт егет. Һәм Батырхан яшь егетебез, Батырхан дигән егет бик энергетик Яңа хулыш яңа хулыш командага. Батырга айда шайтып эштәйек, айда шайтайык, айда булай таяк дип йөгереп бергән кеше. Бергә йөрәк без Райдар командага поэтому принцип сакырагызмы Батырхан, Батырбикә, Артур Батыршин, Фәрзәнең улы Батыр, исеме Захирның улы Батыр. Шуга без Батыр продакшн. Без инде теманы дәвам иттербез. Республика халкына һава торышын гына күрәтәбез. Безнең каналда калыгыз.
9 декабря погода в Республике Башкортостан будет определяться областью повышенного давления. Ожидается ясная погода, ветер неустойчивый, слабый, возможны небольшие геомагнитные возмущения. Температура воздуха ночью составит 24-26, днем будет 18-20 градусов мороза. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. С 12 по 16 декабря ярмарка шуб в универмаге Уфа. Меняем старые шубы на новые со скидкой до 40 тысяч рублей, а пенсионерам невероятные скидки до 70%. Уны сәгать Өфөлә, Өфө вакыты тапшыруын тыңлайбыз һәм караһыгыз. Без инде туры эфирдә эшләйбез, һездән шылтыратулар көтәбез. Бүген без ни өчен зауклы клиптар аз дигән сорауга җавап эзләйбез. Бүген бездә кунакта Батыр Галимов һәм Алия Галимова. Без алдан һөйләшеп үттек бит инде һезнең видео продакшн студияларда кемдер эшләгәнен һәм әйтеп үтәм. Тагы ла безнең командала һәйбәт кенә бер кызыкай бар. Уның исеме Язгөл. Ул бына әйтеп үттек бит, клипта әзерләнү вакыты бик мөһим. Һәм шул моментта администратор кеше вис шуны алып бара, таба, локацияларда таба, һөйләшә, реквизиттар, актердар һәм бөтә булган нәмәләрдә алдан әзерләнү эшен алып бара. Димәк, эзләнеп йөрүп вакыт әрәм итмәс өчен был эшне башкара. Батыр шуга килә генә ята. Менә 10 ел дәвамында ул бөтен булган эште үзе эшләне. Артистлар менән да һөйләшә, реквизиттар да, локацияларда бөтен булган. Ә хәзер менә инде эште яйга халып, администраторга менә һин эшләтеп, делегировать итәргә өйрәнеп йөргән вакытта. 2 ел эчендә менә безнең командала Язгөл Муратов дигән бик һәйбәт кенә эш алып бара. Шуга Язгөл сәлам. Һәм шулай итеп безнең клиптарда һәйбәт килеп сыга. Чөнки реквизиттар вис алдан сценарий язгас, сценарий буенча без сценарный план төзебез. Шуннан съемочный план төзебез. Һәм һәрбер локация нимә булырга тиеш, вис язуда вис күренә. Тайминг куябыз, тайм буенча эшләйбез. Оператор үзенең эшен эшләй, оператор постановщик үзенең эшен эшләй, бэкстейдж төшерүче үзенең эшен эшләй, батыр режиссировать итә, мин ситтән контролировать итәм. То есть күмәкләшеп команда менән снапта бергәләшеп рәхәтләнеп эшләйбез. Һин алдан һорагайның бит инде ямлы, янлык клип булган өчен нимә кирәк дип. Команда менән үзем матур итеп бергә эшләргә кирәк. Әлбәттә Эдуардның шаяртулары кирәк. Батырның бөтен булган нәмәне карап, тигезләп, бөтен мәндә һөйләшеп, һәрбер хәлдә хәл итеп йөрү кирәк. Минең халган мәгънә кирәк. Язгөлдән эзләп тапкан административный үзенең шундый эшләр эшләгән эшләре кирәк. Илнурдан четко матур итеп төшерү кирәк. Һәм Батыр хандың безнең эргәлә әйдә шайтак, әйдә булайсак дип йөргән нәмә кирәк. Һәрбер нәмә кирәк. Һәм әлбәттә артистның зур теләге кирәк. Безнең белән эшләп, сифатлы, матур, кыйммәтле клип килтереп сыгару. Клиптан тыш, тагыла мин Батырды беләм, ул матур итеп яңа
пардар килгән, яңа барлыкка килгән пардарға матур итеп видео төшерүдә булды. Шуның манда шөгыльләндең бит һин. Туйдар. Әйе. Әлбәттә, һаман да төшерәбез. Тагыла бынан тыш ниндәй проекттар эшләйһегез? Менә әйтеп үттек, менә шул ук Кара тавык клипы һәм уннан да башка тагыла безнең өс Кара тавык белән бергә өс клип безнең укучылар төшерде. Һәм бына безнең иң һуңгы, иң зур проект булды. Уның исеме минең беренче клип. Һәм без ошо проект өчен әлбәттә рәхмәтле без фондка, президентский фонд инициатив, уларга рәхмәт, чөнки без грант индек. Һәм без Алия Яхинага уга зур сәлам, ул безгә зур ярдәм итте, әлбәттә. Шул грантты алыр өчен әлбәттә уны матур итеп үткәрергә. Һәм без ошо проектты үткәрдек ноябрь исендә. 30 кешене бушлай укыттык. Нисек итеп клип төшерергә өйрәттек. Һәм иң һуңынан менә шу 3 көн укыттык та, теория бирдек тә. Улар 10 көн өчендә сценарий язып, әзерләнеп, клипларны төшереп, монтировать итеп, һәм 20 ноябрь безнең менә видео продакшнның 10 ел дигән байрамында ошо клипларны без күрһәттек, презентовать иттек. Зур шундый вакыйга сара булды. Һәм безнең өчен яңа бер зур эш. Һәм менә ошо 30 кеше өчен яңа мөмкинселек, яңа һөнәр дип әйтәм икән. Артистларга да беренче клип булды. Һәм бу 30 кеше бушлай укып, беренче үзләренең клипларын төшереп, менә шундый матур сарала катнаштылар безнең менән. Ул катнашучыларга зур рәхмәт, әлбәттә фондка зур рәхмәт, командага зур рәхмәт, Батырга зур рәхмәт, чөнки зур сынлап та нык зур эш эшләнде. Кешене укыту, белем бирү ул бөтенләй икенче төрле нисек әйтәм икән, ступень, бер баскычка үргә атлау. Клиптар төшереп заказчиктар менән эштә ул бер, кешегә үзеңнең белемеңне өләшү ул бөтенләй икенче төрле. Менә ошо урында без менә бер баскычка үргәрәк атланык дип мин әйтә алам. Biz buna өлгөрһәк, тиз генә бер генә клипты күрәтеп үтәйек. Мөмкин булса. Безнең каналда калыгыз һәм инде кирәйләнеп сыгырбыз. Buna
ошундай клип безнең шәп кенә клип сыккан. Мин укучылар ничә көндә эшләп өлгерде бу клипта? 5 көндә шикелле, 5 көндә. 5 көн үсә. 5 көндә без менә әйтеп үтәргә кирәк. Бында 30 катнашучы һәм 3 артист без. Артист арасында, артистлар арасында ла безнең нимә булды? Конкурс булды. Әлбәттә, 50 заявка булды. Һәм шулардан безнең совет төзенек, шул совет кемгә төшергә, кемгә бушлай төшерергә дип хайлана. Ничә клип сыктыгы бу? Менә беренче катнашучы ул Хазинав. Каратавык менә Азамат Даутов һәм Хасанова Карина. Россия, я с тобой дигән бер патриотический шундый матур бер йыр. Урыс телендә матур гына клип төшерелде. Бар бөтәһе артистлар. Менә мин безнең бит инде эфир яйлап тамамланып бара. Иң безнең бит инде һорау ни өчен зауыклы клиптар юк яһә әз дигән һорауга без бит инде җавап эзләйбез. Һезнеңсә менә Алия нишләп әз юк дип әйтсәк тә дөрес булыр? Иң беренчедән әлбәттә акса ягынан, чөнки сыйфатлы клип төшерер өчен бик нык күп көз һәм материал яктан әлегә бу камера нимәләр бөтен булган нимә команда эше ул осыл тормай. Камералар гына нык кыйммәтле тора. Һәм артистларга клип төшерер өчен акса туплап йөргә кирәк. Ә бездә бит инде артистларның теге акса эшләве нисекрәк булганын мин белмәйм әлбәттә. Әмма еңел түгел, аксаны еңеп бизнес үсешмәгән аркада. Нимәгә миңа клип кирәк дип миңа кирәкмәй. Мин булай да менә артистмын, булай да сыгыш яһаем дип күптәр нимәгә клип кирәк икән аңлап иткермәй. Бер яктан, икенче яктан, әлбәттә конкурентный среда булдырылмаган. Без менә әлеге вакытта, бүрүдебез булмасак та, безнең менән бер рәттән клип төшерүче кешеләр юк республикала. Шуга ла менә без укыттык инде. Чөнки конкурентный среда булды инде. Әлбәттә сифат та яхшырак була, күбрәк була, артистларга мөмкинчелек буласак. Чөнки прайс төрлесе буласак, бер төрле хак булмай бит инде бөтәһенеке төрлесе. Шуга менә ошо үстерү өчен, клиптар күбрәк булсын өчен эшләнгән бу адым. Һезнеңсә, был ошо менә клиптарның юклыгы, клиптарның әзлеге ягын касан шул барьерды без үтеп китербез икән? Касан безнең шундай клиптар күп, күрәтергә әйберләр күп вакыт килеп җитер икән? Ничек уйлыйсың? Минеңсә, ул әлбәттә буласак, ул менә китеп бара. Шундай эш башланды. Аллага шөкер, артистлар үзләре менә карай бит, үзләрен бер-беренә карайлар. Менә ошоның клипы бар икән, минеке юк. Әйдә мин дә төшерәм. Ундай да уйлар бар, ундай һөйләшүләр бар. Кайбер артистлар хәзер спонсорларны эзләй башланы. Һәм Аллага шөкер, беләм, күп артистларны эштәле правительство ярдәм итеп тора. Менә шул гранттар артистларга бүленә, менә ошо клиптарны төшерер өчен. Әлбәттә, шул филармония менән без менә әле моментта һөйләшү алып барабыз. Артистларга клип төшерер өчен. Һәм минеңсә, бу клиптар юклыгы юк дип әйтергә түгел, улар бар һәм зауыклы клиптар буласак, күбрәк булыр өчен Иң беренче йыр язарга кирәк. Йыр язарга кирәк. Һәйбәт йырлар кирәк. Бездән генә тормай бит инде. Ул гомумән әйткәндә башкорт эстраданы алып караганда кем генә юк гына. Һәрбер азнаһай менә шул башкорт эстрада төркемен бәйләнеш тәсилләрендә асып өлгереп булмай торганны. Һәрбер ярты сәгатьтән я көн һайын нинди дә буһа яңа йыр сифатлы сыга торганны. Менә кызганычка каршы хәзер ундай күренеш тә әз бит инде. Шул радиола, шул телевидениела безгә яңа йырдар куярга, яңа материалдар куюы бик тә кыенрак. Һәм кемдер үзенең менән эшләй, алар ничектер бер монополист булып китә микән шул безнең битендә клиптарда ала, безнең радиола куйган йырдарда ала дип әйтәйек микән. Беренчедән, минеңсә, иң беренче артистларга үзләренең әлбәттә артистлардан тора, улардан тора. Чөнки улар йырдар яза матур. Без дә уларга рәхәтләнеп, без дә түгел, бөтә видеографтар, видеоклипмейкерлар алып төшерәсәктәр.
Шуңа күрә. Ижад ул минең шөгылем генә түгел, ә ижад менә шу музыка ул минең асылым, мин бирелеп эшләгән Булмышым. эшем, бул минең булмышым дигән кеше барыбер яҙасаҡ, барыбер булдырасаҡ. Әгәр дә яҙа гына, ҡыҙыҡ булғансы гына эшләнем дигән, ул сығара да ташлай да ҡуя. Күңелендә ысынлап та моң бар икән кеше, ул барыбер аҙағына тиклем эште барып еткерә. Һәм мөмкинселектәр ундай кешеләргә әлбиттә күп. Һәм минең шундай тәҡдимем бар. Белмәйем, кем мине ҡарай, һәм ҡараусылар булһа, әлбиттә, беҙгә Башҡортостанда һәйбәт кенә бер единыймы или төрлө продюсер үҙәге кәрәк. Кәрәк. Сөнки ҡайбер бына йәш артисттар бына яҙҙыртып, улар ҡайҙа барырға белмәй, нимә эшләргә белмәй. Ул теге Хәҙер бөрөләгәндә рәхәтләнеп тороп, төрлө цифрлы майҙансыҡтарға һалырға була бит инде ерҙә. Беҙҙең бит инде элек булманы бит инде, ҡайҙа һалырға була. Беҙ үҙебеҙ генә нисектер белеп, шул уҡ бәйләнеш сәселтәренә һалдыҡ та шуның бөттө була торғайны. Хәҙер бит инде аны үҫтергә була. Төрлө колонкалар да бар бит инде беҙҙең башҡортса йырҙарҙы тыңлар өсөн. Шуға күрә, әлбиттә, бына шундай теге үҙәктәр кәрәк. Һәм белмәйем, киләсәктә бәлки үзебез дә шундай нәмәгә килербеҙ. Беҙҙең продакшн бәлки теге полного цикла дип атай бит. Ала бирһә, шундай да нәмәгә ала бирһә килербеҙ. Сөнки башҡорт эстрадаһын ныҡ итеп күтәрергә, ярҙам итергә кешеләр кәрәк. Мана, беҙҙең ҡыҙғанысҡа ҡаршы ваҡыт тамамланып килә. 1 минут ҡына ваҡытыбыҙ ҡалды. Һеҙгә беренсенән ҙур рәхмәт һәм инде үҙегеҙҙең теләктәрегеҙ еткерәгәҙ бик һәйбәт булыр. Минең бер ҙур теләгем бар. Минең бүгін атайымдың туған көнө. Мана. Минең бүгін атайымдың туған көнө, уға 60 йәш. Атай, мин һине юбилей менән ҡотлайым. Мин һине ныҡ яратам. Рәхмәт һиңә булғаның өсөн. Венера апайға, бөтөн туғандарға, апайҙарға, ҡустыма, туғандар, һеңлеләргә рәхмәт булғанығыҙ өсөн. Атай, оҙаҡ йәшә, һау бул. Һин булғанға мин ныҡ бәхетле. Бик шәп. Ҡотлам булды. Бик һәйбәт ҡотлам булды. Ҡайным, мин һине яратам. Ҡайным, һиңә ҙур сәләм, һаулыҡ, бәхет, мин һине ныҡ яратам. Һәм үҙемнең ата-әсәләремә бик ҙур рәхмәтлемен, сөнки әгәр улар мине ошондай итмәһәләр, беҙҙең продакшн булмаҫ ине тип әйтергә лә була. Шуға ҙур рәхмәт. Тамашасыларға һеҙгә рәхмәт, сөнки клиптар һеҙҙең өсөн эшләнә. Шуға ҡарағыҙ клиптарҙы, лайк ҡуйығыҙ, репост эшләгеҙ. Беҙҙе генә түгел, артистарҙы ғөмүмән уларға ла ярҙам кәрәк һеҙҙән. Һәм, әлбиттә, Фәтих, һиңә рәхмәт, һин саҡырҙың. Һинең менән электән баштан алып танышбыҙ, һин беләң беҙҙе. Һәм ошолай итеп әңгәмә өсөн һеҙҙең тапшырыуға һәм ҙур рәхмәт, әлбиттә. Һеҙгә ҙур рәхмәт беҙгә килгәнегеҙ өсөн. Һәм инде ҡыҙғанысҡа ҡаршы ваҡыт бөттө, хөрмәтле дуҫтар. Беҙ инде һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.